Болашақта яратып ойный тұрған ол керек ойыны сәхнеде үзбек тілінде. Бұл Өзбекстанның Бахарой һәм Нәурүз спектакль концерты. Үзенчәлекләргә бай пьеса. Монда кешеләр дә, курчаклар да уйный. Сюжетта яз белән кыш көрәше. Әкияти геройларын төрки риваятләрдән алганнар. Әҗүз Мәҗүз исемле явыз әби Каф тауында яшәүче сихерче. Төрки халыклар аны яхшы белә. Ул албастылар, җиннәр патшабикәсе. Сюжетыбызга аны да керттек. Шушы 1 сәгатьлек спектакль эчендә Үзбәкстанның 5 төбәгенең милли үзенчәлекләрен күрсәтергә өлгерәләр. Мисал өчен Ферганәдә иратлар менә шушындый түбәтәй кия икән. Шул ук вакытта Сурхандарьяда иратларның баш киемнәре менә шушындый, кызлары менә мондый бизәкле, ташлы түбәтәйләр киеп йөри. Хорезмдә түбәтәй менә шушындый зуррак һәм ялтыравыклар белән. Белгечләр артистларның бию усталыгына басым ясый. Монда гомумән тәрҗемә дә кирәкми. Чөнки көчле монда пластика, көчле аларның жестлар, артикуляциялар көчле, мимика үзләренең актерларның барысы да аңлашыла. Үзбек рәкъсе безгә кыйын. Үзбек биюләре безнең өчен бик җиңел бирелә, чөнки кечкенәдән шуның белән үсәбез. Әмма башка милләт вәкилләре биергә авырдый. Безгә бик каты шады. Хәтта кечкенә кызым Саҗидә рәхәтләнеп куллар чабып карады. Бу вакытта Камал театры сәхнәсендә башкорт артистлары Островскийның Глумовын алып килгәннәр. Без насар театрда эшләргә, насар актерларны күрһәтергә тиеш, шундай максат безгә куйды. Фестивальнең бүгенге киче бер үк вакытта эш мәйданда барган спектакльләр белән кызыклы. Тинчурин театрында Азербайҗан, Кореев театрында башкорт, Камал театрында үзбәк артистлары үз әсәрләрен тәкъдим итә. Рания Брахманова, Андерсон Тальцев, Яңа гасыр каналы. Хәбәрләр чыгарылышын гадәттәгечә